Kim? Emil Garipov. Aha. Dürüst, alkışlar. Doğru. Hokeychi mi? Hokeychi, aya. Bakın kimlerini bilesiz? Gitti hokey komandalarını silab. Dani Zaripov deyiminde. Eybet, onlar da biznikiler. Tamam. Наш проект полностью спортивный, наверное, поэтому мы победили. Вот, у нас называется организация «Татарча волейбол». Мы не только играем для удовольствия, несколько раз в неделю, не только устраиваем тренировки, мы также выступаем на различных соревнованиях, как сказать, выступаем за татар. Наша команда называется «Алга», и мы достаточно часто выигрываем. Мы также участвуем в московских лигах татарской командой. В общем, представляем национальность на платформе московских соревнований. Наши куклы все говорят фразы на татарском языке, читают стихотворения народных авторов и поют песни татарские народные, также на татарском языке. Мы старались брать все стихи и песни из татарского фольклора. Вот, то есть есть стихотворение Тукая, Шейхи Манура. Вы первый раз участвуете в конкурсе? Нет, в конкурсе мы участвуем уже третий раз. Третий раз. А выиграли? Выиграли первый. Первый раз. А знали, что вы выиграете? Надеялись или как? Честно говоря, мы подали заявку в последний день, в последний момент, за 2 часа до закрытия регистрации. Шикнавык ул интеллектуаль уен берничә раундан тора. Һәр бер раундда төрле сораулар бар, төрле категориялы сораулар, тарихи сораулар, әдәбият белгечләре өчен сораулар, рәсемле сораулар, музыкаль сораулар да бар, театр белемен тикшерә торган сорауларыбыз да бар. Һәр уен өчен яңа, уникаль сораулар әзерлибез үзебез. Сораулар да, җаваплар да татарча гына кабул ителә. Бүген җиңәрбез дип уйладыгызмы? Дөресен әйткәндә, нинди проектлар заявка биргәнне күргәч, җиңәрбез дип уйламаган идем. Чөнки хәрәкәтнең Instagram аккаунтында бөтен нәрсә куелган иде. Конкурентларыбызны күрдек. Ләкин безнең заявка бик яхшы булды. Бик тырыштык һәм ярты елда шундый күләмдә эшне башкару минемчә җиңүгә лаеклы проект ясады. Хәрәкәттә, конкурста сез беренче тапкырмы гаилә белән? Гаилә белән моңарчы килгән идек, инде килгәли идек. Мин Бүгенгесе бу юбилей бит инде. Нәрсәсе белән аерыла? Беренчедән масштаб белән аерыла. Мондый Мәскәүнең мәркәзендә үткәрелгән чара гел башкача кабул ителә инде. Әлбәттә, мондый чарага ныграк ярдәм итәсе килә, мондый чарага кушыласы килә. Кунак буларак та, оештыручы буларак та, меценат буларак та катнашасы килә. Ягъни киләсе елга Алла бирсә, монда дусларны да чакырырга була инде эшмәкәрләрне. Нәрсә җитми дип уйлыйсың? Нәрсә җитми? Гомумән үзенең оешу вакытына, үзенең үсү дәрәҗәсенә bütün әйберләр туры килгән инде монда. Калган әйберләр монда гел камилләшү дәрәҗәсе бит инде чиксез гел үсәргә була. Гомумән татар җәмгыятенең ныграк кушылуы яхшырак булыр bütün дөнья күләменнән. Перспективаларда? Перспективаларда Казаннан да, башка илләрдән дә хәтта, Аллага шөкер, монда Гарәп әмирлекләреннән да киләр, Лондоннан да киләр. Башка милләтләрнең, башка дәүләттән килгән милләттәшләребезнең дә катнашуын күбрәк булса әйбәт булыр иде. Соңгы сорау. Менә хәзер бит инде бик күп татар оешмалары бар, яшьләр оешмалары бар, төрле темаларга, төрле проектлар бар. Син киләчәктә зуррак үсешкә ирешсен өчен татар яшьләр хәрәкәте ниндирәк форматларда эшләргә тиеш дип саныйсың? Шулай ук якташлыклар форматында, организациялар форматында калыргамы яки башка төрле? Якташлыклар бу бер, икенчедән
кешеләргә аларның менә мәнфәгатьләрен инде кызыксыну сәбәпләре бар. Име, мәсәлән, кемдер анда экономика буенча кызыксына, кемдер анда юриспруденция буенча кызыксына. Шундый берләшүләрне күбрәк китерергә кирәк. Бизнес белән шу кемнең менә бизнес нигезендә берләшергә тели, шундыйларны берләштерергә кирәк. Мәсәлән, минем бу вакытларда соңгы проектлардан финанс грамотностьны, финанс үзаңын, кешеләрнең финанс үзаңын арттыру буенча күп эш алып барабыз. Шуның өчен кэшфлоу уеннарын оештырабыз. Менә бик күп татарлар киләләр, Аллага шөкер, шул менә ул да татарларга аралашу сәбәбе булып тора менә шундый уеннар. Менә димәк безнең төп күренеш элек без футбол дип оештырадык, татарлар берләштерәдек. Аннары төрле чәй эшләр дип берләштерәдек. Менә кэшфлоу да аларның берсе була ала инде, шундый чаралардан берсе була ала.